тапшыруыбызның бер сәламендә бүген мин шәхсән үз шатлыгым белән дә бүлешәсем килә. Бүген нык көтеп алынган, Алладан бүләк булып ингән яраткан балабыз, оныгыбыз, сөекле сеңлебез һәм апабыз Альмира Илдус кызы Назыровага 15 яшь тула. Шушы матур юбилейлы туган көне белән чын күңелдән аны әтисе Илдус Фәтхуллович, әнисе Наилә Сәитовна, энесе Альберт, Яңа Зимница авылыннан әбисе Расимә Усмановна, Яңа Кулаткадан апасы Фириза Фәтхулловна баланыклары белән, Иске Кулаткадан апасы Гөлшат Фәтхулловна, Түбән Камадан абысы Равил Фәтхуллович гаиләләре белән, Сызрын шәһәреннән апасы Гөлфия һәм Яңа Тирешкадан апасы Галия дә гаиләләре белән котлыйлар. Куянчыгыбыз, әле кайчан гына кечкелтүк кына савый бала идең. Ә бүген инде сылу, зифа, булган, уңган, җитди, җиткән кыз үзең алтын алмабыз. Альмирочкабыз, сине туган көнең белән котлыйбыз. Сәламәтлек, озын гомер, куйган максатларыңа ирешеп, укуыңда җитди булган, көтеп ала торган имтиханнарны да яхшы гына тапшырып, бәхетле, кояш кебек балкып, уңышларга ирешеп яшәсәң иде. Альмирочкабыз безнең кечкенәдән үк туганлыкны белеп, хөрмәт, игелек күрсәтеп яшәүче кояшыбыз. Ул олыны олы, кешене кеше итеп күреп, бик матур үсеп килә. Аңа әле 15 яшь кенә булуына карамастан, ул олы кызларча үз-үзен тота. Гаиләдә ул әнисенең төп булышчысы. Кечкенәдән үк төрле эшләргә өйрәнеп үсте. Без аңа карап горурланабыз. Без сине бик яратабыз. Һәр вакыт үзебездә кунакка көтеп калабыз. Әкрен генә басып, горуратлап, үрлисең яшь үсмер юлыңа. Ясың Раббым, бирче бары бәхет, сокланырлык нәни кылыңа. Киләсең дә кояш чыккан төсле, тирә-юньгә җылы сибәсең. Күңелебезгә яшәү өчен дәртне, шатлыкларны безгә бирәсең. Сизмәссең дә, балачагың үтәр, бик тиз ара үсеп җитәрсең. Үз алдыңа яши башлап инде туган өеңнән дә китәрсең. Ләкин балакаем, онытмашы, туганнарың синең барлыгын, якыннарсыз бу дөньяда яшәгән кешеләргә дөнья тарлыгын. Бүген менә туган көнең, елмай тәүге нәни елыңа. Шушы көндә иң җылы теләкләр үрелеп ятсын тормыш юлына. Кайчан гына туган идең әле, бар тынлыкны елап таратып, хәзер инде чабасың тормышны үз хыялларыңа каратып. Елмаюың кояш сыман, хәтта сыры көннәрне яктыртасың көлүең белән битараф калдырыр кемнәрне. Котлыйбыз туган көнең белән, яңа ачышларны каршы ал. Телибез бары изгелекләр, һәр чак кояш булып кал. Альмирочка, туган көнеңә музыкаль бүләк тә хәзерләп куйдык. Шуны кабул итеп алсаң иде.